кеше. Сөю дөньясында яшәгән кеше. Без аны яратабыз, яратачакбыз да. Ул җырчы гына түгел дип әйттем бит. Кулында нәрсә генә килми. Әгәр дә тальянны тотса инде, без үләбез дә куябыз. Кем дисезме? Әлбәттә, үзебезнең яраткан Фән абаебыз. Ул менә бүген килде, ерак араны шулай якын итеп. Фән абый, миннән дә матуррак сөйлисең бит инде. Әйдә, микрофон сиңа. Хөрмәтле дуслар, бу хәтле чын татарларны күргәнем юк иде әле бу елларда. Рәхмәт матур итеп җыелганыгыз өчен. Бергә-бергә күңел ачып шулай җырлашып, сайрашып утырырга язсын. Гомерләр бирне, озын гомерләр бирсен Ходай Тәгалә. Милләтебезгә хезмәт итәргә язсын менә шулай чын мәгънәсендә татар булып калыйк. Теге кем әйткәндә, без исән.